Гафу итсин мине зинһар кишер, киткән өчен йөрәге фыка. Исләремә төште үткән көннәр, сагынуым чиксез йөрәктә. Офыкларга барып җитәрсеңме? Барып җитеп булмый чиге юк. Фәрит, сенме? Selam Gile. Ну ничек, кабул иттеләрме? Әле генә бер абзый тыңлады. Бик шатты, иртәгә килергә кушты. Алай менә. Син әллә нинди, әллә үпкәләдең инде. Үпкәләүләр ул үтәр. Яратулар гына. Jırlar yazar için açtım defter, hislerimni jırga koşirdim. Birge vakitlarda yeri xatir, min bit seni kupten kişirdim. Ufuklarga barıp jitersinmi? Barıp jitip bulmayışığı yok. Үпкәләүләр үтәбеләсеңме? Шынлап яратуның тиңе юк. Гашикларга бәхет ява диләр, ява икән бергә калсалар. Бергә үтсен әле безнең гомер, чакырмасын башка офыклар. Офыкларга барып җитәрсеңме? Барып җитеп булмыйчыгы юк. Үпкәләүләр үтәмеләсеңме? Чынлап яратуның тиңе юк. Ufuklarga barıp jitersinmi? Barıp jitip bulmayışığı yok. Үпкәләүләр үтәмеләсеңме? Чынлап яратуның тиңе